Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлый мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Агымдагы елның төп мәдәни вакыйгасы ул «Мөгаен слово пацана» сериалы булгандыр. Узган атнада әлеге фильмның соңгы сериясы дөнья күрде. Инде тамашачылар җиңел сулап куйганнардыр, чөнки атна сайын без аны зур түземсезлек белән көтеп ала идек. Ә бүген студиябызда әлеге фильм хакында без фикер алышырбыз. Кунагыбыз Ринат ролен башкаручы актер, Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов. Хәерле көн, Илдус абый, исәнмесез? Хәерле көн. Ничек кәефләрегез? Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә, Аллага шөкер. Менә яңа ел алдында кәефләр бәйрәмче. Кәефләр әйбәт. Аллага шөкер. Менә бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Шуңа да сез безгә шалтыратып кунагыбызга сорауларыгызны җиткерә аласыз. Ә студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Илдус абый, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап үтик әле. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Илдус Габдрахманов, Татарстанның халык артисты, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Тантана премиясе лауреаты. Илдус әфәнде апас егете. Мәскәүдә Шәпкин исемендәге югары театр училищесын тамамлый. Соңрак Татар академия театрына кабул ителә. Романтик пландагы искиткеч бию осталыгына, сәхнә пластикасына ия артист. Илдус Габдрахманов кино сәнгатендә дә үз урынын булдырган шәхес. Агымдагы елда Россия тамашачысы аның катнашындагы «Праведник» фильмын, «Слово пацана. Кровь на асфальте» сериалын тамаша кылды, югары бәя бирде. Хабиров һәм Айгөлнең әтисе рольләре аша Илдус Габдрахмановның осталыгын бар Россия, бар дөнья күрде. Бу чыннан да шулай. Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов бүген студиябызның кунагы һәм без бүген «Слово пацана» сериалы хакында сөйләшәчәкбез. Илдус абый, менә чыннан да әйтергә кирәк, әлеге сериал халыкта зур мәхәббәт һәм кызыксыну уятты. Аны инде олысы да карады, кечесе дә карады, хәтта инде шикләүләр булса да шулай бит. Һәм тагын шунысын да әйтәсе килә, менә мондый фильмда төшү ул инде һәрбер артистның зур хыялыдыр миңа калса. Һәм Аллага шөкер, менә бәхет сезнең янәшәгездә булып чыкты. Менә бу фильмга ничек килеп беләктегез? Шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Минем Мәскәүдәге агент миңа телефоннан җибәрде сценарийның бер кисәген. Ул әйтте, менә шул хәзер бит инде теге студияга барып, Мосфильмга барып җиргәнче, һәр шелтәрләрдән телефоннан гына видеопробалар җибәргә була. Шуңа ул миңа текстны җибәрде, менә шул сәхнәләрне видеопроба горизонталь рәвештә төшереп җибәрегез диде. Мин укыдым сценарий, миңа бик шады. Шуннан соң идә генә видеопробалар эшләп җибәрдем, кулдан килгән кадәр дигәндә, Сәлимә төшерде. Мин шул репликаларга җаваплар бирдем. Шуннан соң бер атнадан соң миңа шалтыраттылар, сез үттегез бу фильмга, Жора Крыжовников режиссер, шунда төшергә рәхим итегез дип чакырдылар. Көтеп калабыз диделәр, әйме? Көннәрен билгеләделәр, шул көннәрне мин барып төшеп кайттым. Менә шул мизгелдә нинди хисләр кичердегез? Әлбәттә, бик дулкынландым, чөнки Жора Крыжовников бүгенге көндә иң талантлы режиссерларның берсе, аның фильмнары бик зур бәяле дип әйтегендә, һәм бөтен халык аны ярата. Ул мин әйтәм, мин Горько фильмын карагач, мин шок каттым. Шуңа кадәр менә Россиянең комедиясе. Ул миңа бик шат. Ул менә элеккеге теге Гайдай, Данелийларның комедиялары, Рязановлар комедиялары кебек, шуның хәерле бик уңышлы булды. Мин күлдем инде. Сия күлдем. Бик шаган ел миңа. Шуннан соң, әлбәттә, аның сериалларын күреп, «Звоните Ди Каприо» дагы берничә фильм карап, гашык булдым инде ул режиссерга. Һәм ул мине чакыргач, бу минем өчен үзенчә бер зур дәрәҗә булгандыр. Зур дәрәҗә генә түгел, инде сынау да булды ул минем өчен. Чөнки менә шундый зур режиссерларда төшү ул үзе бер
имтихан. Имтихан да өзі бір бәхет деп әйтергә дә була. Әлбәттә. Менә әлеге фильмда катнашырга сезгә бит инде тәкъдим иткәннәр. Шулай бит. Әмма шулай да ролигезнең нинди булуы сезнең өчен мөһимме? Әлбәттә мөһим. Бу әйтәм бит, мин сценарийны укып чыккач та инде бу шушы замана безнең яшь вакытлар турында. Һәм ул монда минем теге әллә инде комик, мин күбрәк теге шундый хыялый комик образдан тудырган кеше. Ә монда шундый кешене уйнау үзе бер сынау булды минем өчен. Менә ролигез турында безгә тулырак итеп сөйләп үтегез әле. Менә социаль челтәрләрдә мин шундый фикерләргә тапылган идем. Анда мондый фикерләр язганнар. Бигрәк кырыс бу Айгөлнең әтисе шулай ярамый инде дип, ялгышмасам әле сезнең үзегезгә дә шулай дип язганнар иде. Шулай да булган диде. Ну, беләсең, менә ничек кабул иттегез? Беренчедән сценарийда шулай язылган. Әмма режиссер синнән шуны таләп итә. Әлбәттә, син кырыс булмыйча ул шул замана кешесе. Әгәр дә мин аны режиссер теләмәгәнчә уйнасам, ул нәрсә булган? Ул бит үзе фильмның бөтен атмосферасына туры килергә тиеш. Әмма монда шундый образны тудыру, ул минем өчен үзе бер сынауда булды. Шундый кешене уйнап карау. Шул образға мен таләп итү, менә минем костюм күрәсез, менә фотографияда. Шул костюмны миңа кидергәч, мен иштер үземә теге, әйтәм, бу бит не шул совет шырындагы кеше. Ул вакытта шулай киенәләр. Шундыйрак. Шуңа ничектер җиңел бирелде ул. Авыр бирелде дип әйтмәсен. Аннары режиссер сиңа үзе теге менә шул задачалар куя, син шуны эшләргә тиеш бит. Шулай бит ханым. Әмма әзерләнгәндә бәлки сез кемнедер күз уңында тотып эшләгәнсездер. Бәлки фильмнар карагансыздыр. Әлбәттә фильмнар. Мен үзем шул чорда яшәдем. Ул чорны хәтерлим. Совет заманын менә бөтенләй хәзерге яшьләр ул яшьтәге замана белән аерылалар. Менә безнең яшьлек алай узмады, хәзерге яшьлек кебек. Шуңа миңа ничектер ул якын. Һәм ул замананың теге начар якларын бар, без искә төшермибез. Яхшы якларын искә төшерәбез, чөнки без ул вакытта яшьләр идек. Яшь вакытта инде үзеңне беләсең инде анда. Шул яхшы чакларына истә кала. Әмма шулай да менә фильмны төшергән вакытта әлеге чорны искә алу күңелегезгә ниндидер авыр тойгылар бирдеме, әллә инде? Бердә авыр тойгылар бирмәдем. Киресенчә ниндидер рәхәтлек үземне шул заманда яшьлеккә кайткан кебек. Ул минем армиядә шундый булган бер хәл. Сен бит инде ел ярым буе военный кием киеп йөрисең. Ә монда мин концертта чыгыш ясаган идем, щечетка бирдем. Миңа алып килделәр кара костюм. Әмма шул костюм минем гражданканы искә төшереп, мин көне буе салмыйча йөрдем ул костюмны. Шуның кебек бу заманада искә төшкәне ул ничектер күңелгә ятышлы булды ул заманалар. Бердә авыр булмады, бердә теге, авырлык кичермәдем мин ул заманны искә төшереп. Миңа ничектер рәхәт булып китте. Бары тик рәхәт тойгылар гына булды. Чөнки әйтәм бит, менә без теге яшьлекне бары искә төшерәсең яхшы як белән. Һәрбер чорның үзе шулай. Менә сугыш чорында үскән балалар да үзләренең яшьлеген алар начар яктан искә төшермиләр. Яхшы яктан безнең бабаларыбыз мәсәлән. Шулай бит инде. Менә син дә үз яшьлегеңне шулай хис итәсең. Ну син әле дә яшәгәнсең. Илдус абый, менә чыннан да алда да әйтеп үттем инде, бу фильм бик популяр булып чыкты, шулай бит. Менә әлеге рольне сезгә тапшырганда, аның шулай уңышлы булыр дип уйлаган идегезме? Мин гомумән бу фильм уңышлы булыр дип уйлаган идем. Ләкин бу дәрәҗәдә булыр дип. Бер аның кадәр үк минем башыма җитмәгән иде, ул кермәгән иде. Чөнки съемкалар вакытында барышында мин аны күрдем, менә ул миңа туры килде шул Рузил Никаев белән бергә төшергә, аннары Анна Пересиль белән шул минем кызны уйнаган. Шунда теге мин уйнамаган вакытта мин карап утырадыр инде ничек төшерәләр. Ничек төшергәнне һәм шуның кадәр теге атмосфераны алар эшлиләр кадрда, әмма уйлыйсың, менә бу нәкъ менә шул замана турында.
һәм сценарийны да укып чыккач, әйтәм, бу бомба булачак. Ләкин менә шундый зур бомба дип уйламадым мин аны. Мин инде уйладым, әйтәм, бу Розиль йолдыз булып уяначак. Анда бөтен артистлар йолдыз булып уяначак ул көннәрен дип. Шаккатты менә һәм шулай булып чыкты да. Мен белгән идем. Һәм гомумән алганда монда команда ничектер әйбәт сайланган дип әйтер идем. Команда, әйтәм, бөтен режиссер җыйган, туплаган команда, аларның шуның кадәр искиткеч команда иде. Илдус абый, сезне белдерәм, безгә шалтырату бар дип әйтәләр, әйдәгез тыңлыйк әле. Хәерле көн, тыңлыйбыз сезне. Исәнсез, хәерле көн. Минем Илдус абыйга горурлык хисләре кичерүем турында әйтәсем килгән иде. Безнең якташыбыз булгач, икеләтә дә горурлык хисе тоябыз. Һәрвакыт шундый яшь, энергичный булып калгыз, Илдус абый. Аллаһ рәхмәт әйтсен. Сорыйсым килгән иде. Без үзебездән менә сериалда төшкәннән соң үзебездән канәгать калдыгызмы? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ну, артист бер кашан да үзеннән канәгать калмый ул. Ул һәр вакыт нәрсәдер эзләргә тырыша, яңалык кертергә рольгә. Монда кинода син ул төшердең, шул төшергәнне аны монтируйтәләр дә куялар. Анда син әгәр дә аннан соң уйлыйсың, икенче көнне менә булайрак эшләргә кирәк дип, ләкин соң була инде. Шуңа күрә барысында шунда эшләргә кирәк, аның өчен әзерләнергә кирәк. Шул булай канәгать калдыммы дип, ансы инде тамашачыдан тора. Аннан соң бит әле шундый зур бәя булгач, миңа калса инде чыннан да барысы да югары дәрәҗәдә. Аллаһка шөкер, мен теге үземне үзем мактарга яратмыйм, мен канәгать түгел үземнең эшләгәнемдә. Бисергә җирлек калсын, шулай бит. Илдус абый, аннан соң менә минем үземдә шундый фикер туды. Ничектер менә Айгөл белән сезнең мөнәсәбәтләрегез фильмдагы төп фикерне әйтеп бирә кебек. Ата кеше белән бала арасындагы мөнәсәбәтләр әйтик нинди булырга тиеш? Яшь үсмерләрне ничек тәрбияләргә кирәк? Менә шул яктан караганда. Шулайдыр инде, аннан беләсең, ул заманасы бөтенләй башка эшләр бит ул. Вакытта совет заманасы, менә без син ул заманага эләкмәгәнсең, талонга яшәмәгәнсеңдер. Юк. Безгә ул эләкте, талон заманасы да менә аннан бар менә кеше белән аралашу, мәсәлән, кеше нәрсә әйтә, кешенең фикерен менә күрше берәр нәрсә күрмәде. Монда бу образда да менә шу алар бит инде ата-аналар, алар күбрәк теге кеше сүзеннән куркып яшиләр. Менә шулай булыр. Монда да менә шул туры килә минемчә. Шундай замана, шундай авыр замана иде. Аннан менә хәзерге кебек күп нәрсәләр юк дип әйтергә дә була. Күрәсең, сиңа Казан инде. Субханалла. Тормышыбызда Аллаһка шөкер, ул заманда алай түгел. Менә тагын шунысын да әйтми калу миңа калса дөрес булмастыр. Шулай да фильм турында тискәре фикерләр дә ишетелде. Шулай бит. Менә сез ничек уйлыйсыз? Яшь үсмерләргә тәэсире нинди булды икән? Яшь үсмерләрдән сорарга кирәктер инде. Миңа шулай да миңа калса бар тик алар уңай якларын гына алалар кебек. Әйе, бу бит менә бердә анда күп кенә сөйләделәр романтизация дип фильмнан. Минемчә бу бернинди романтизация юк, чөнки аның беренче 2 сериясын гына карап әйтеп булмый. Бу 8 серия. Аның ахырына кадәр карап бетергә кирәк фильмны. Анда бит күрәсез нинди фаҗигаль бетә. Шуңа күрә монда бернинди романтизация юк. Менә шулай эшләмәскә кирәклекне аңлата ул фильм, минемчә. Әлбәттә. Аннан соң айрым пыяла җырына да тукталып китәсе килә Илдус абый. Чыннан да инде ул бөтен дөнья чартларында беренчелектә. Шулай бит, менә татар җырын бөтен дөнья тыңласын әле. Бу да инде миңа калса зур сөенечтер. Әлбәттә зур сөенеч. Тыңласыннар менә, ул шаккатырлык бит инде. Менә бу да бит инде шул режиссерларның ничек менә шул музыканы табу, шул заманга туры китереп, хәтта бу пыяла ул бит инде хәзерге заман җыры шул заманга, атмосферага туры килү. Анда бит инде күп җырлар, теге Шатуновныкы, Миражныкы, шуның кадәр туры килгән, монда шуның кадәр профессиональ дәрәҗәдә төшерелгән, хәтта музыкасы да, артистларның уйнавы да, төшерүе, бөтен нәрсә атмосфера тудырган, анда 1-2 ләп булса да ул бер нәрсә игътибар да итмисең.
Шуның кадәр бүтән нәрсә тупланган, шуңа шулай тамашачыга күренде дә. Аны битен юкка гына түгел, бөтен җирдә шуны бийләр. Карыйсың, ул Инстаграмда да инде шул. Хәтта балалар бакчаларында да. Әйе, бакчаларда шуны. Һәм бу ул бит теге менә күрәсең, шул чакта да ул яхшы ягы белән истә калган әле. Әлбәттә беләләр, кеше бит инде ул фильмны карагач, урамга чыгып, сугышып итеп җырмаячак, беркайчан да. Булмый ул нәрсә. Хәзер заманасы башка. Һәр идеология башка. Хәзер халык бөтенләй башкача уйлый. Яшьләр дә алар хәзерге хәзерге заманга туры китереп яшәүне ул иске чорга кайтмаячак беркайчан да. Алла бирсә. Алла бирсә. Илдус абый, төшерү процессы турында да аерым сөйләшеп үттек әле. Миңа калса, менә анда артистларга карата да аерым бер мөнәсәбәт бардыр. Әйе, әлбәттә, ул ничек дип әйтим инде, артистларга анда бик ничек дип әйтергә, шуның хәр игътибар белән карыйлар. Гисен киләсең, анда бөтен нәрсә сиңа менә сәхнәгә чыгып уйнарга гына кирәк. Кино ул шундай бер, әлбәттә Мәскәү, Питер киносы, анда бөтенләй башкача. Менә барам, анда жал итеп кайткан кебек була. Санаторийда кирәкми ул съемкалардан соң. Шуның хәзер теге уңайлы ул яктан. Син артынан айрым кеше сиңа билгеләнгән, ул синең бөтен эшеңне алып бара, бөтен карый, сиңа кадрга әзерләнгән генә кирәк. Бөтен нәрсә. Әмма сәхнәләрне куйганда режиссер үзе ничек тотты? Режиссер бик үзен тыныч тотты, ул белән нәрсә эшләгәнен, нәрсә кирәк аңа, шуны аңлата. Булай теге уйнап итеп күрсәтми ул. Ничек менә гади гына аңлата, син барысын да аңлыйсың. Һәм эшләргә тырышасың. Ничек чыкканын инде алар үзләре аңлар. Менә шундый җылы итеп искә аласыз. Бик җылы, миңа бик шады бу съемкалар, чөнки анда шуның кадәр атмосфера, гаилә атмосферасы иде. Бик барысы да теге. Гомумән профессионаллар эшләгәндә атмосфера әйбәт була. Шулай дип әйтергә кирәк. Илдус абый, менә 2023 ел инде ахырына да якынлашып килә. Һәм миңа калса, ул сезнең өчен аеруча да уңышлы булгандыр, чөнки сез төшкән 2 фильм дөнья күрде, шулай бит. Һәм сез шулай безнең Мөхәҗирләр спектакле алтын битлек номинациясына 9 номинацияга кирде. Хәзер инде Алла бирсә 24 елның мартын көтәбез. Әйе, нәтиҗәләрен көтеп калабыз. Нәтиҗәләрен, әйе. Менә яңа елга нинди өметләр, нинди максатлар белән керәсез? Артистның өмете бер, яңа рольләр, яңа эш. Һәм сәламәтлек. Әлбәттә. Әлбәттә шулай. Һәм мин бу теләкләремне барлык тамашачыга да җиткерәсем килә. Сәламәт булыгыз. Тынычлык булсын, исәнлек, саулык булсын. Иң мөһиме шул. Илдус абый, безгә тагын бер шалтырату бар, әйдәгез тыңлыйбыз. Хәерле көн, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Исәнмесез. Минем сезгә әйтергем килә иде, бу фильмның бик ошаганын һәм Илдус абый сезгә киләчәктә уңышлар теләсем килгән иде. Рәхмәт ясын. Һәм шундый соравым, бу фильмның дәвамы булачакмы? Сезне тагын күрәсе килә иде шушы фильмда. Айгөлнең историясын тагын да күбрәк развивать итеп. Бу сорау һәр көн яңгырый, һәр көн шелтәрләрдә карыйсың, дәвам буламы, юкмы? Әлбәттә мин аны әйтә алмыйм, чөнки бу тора режиссердан, сценаристтан, алар ничек уйлар, режиссер үзе әгәр дә теләсә дәвам эшләргә ул эшли. Булай бу бит инде ничек дип әйтим, законченный вариант бар монда. Ул биткән кебек. Тагын алынырга була икән, аларның үзе дә әйтә, сценарист әйтә, аның 3 сезонлык материал бар, ләкин бу режиссердан тора. Белмим, бәлки алар башка шәһәрләрдә бит шулай ук булган андый вакыйгалар. Бәлки башка берәр тарихны алырлар, кем белгән. Минемчә, моның дәвамы булса, кем белгән, менә әйтә алмыйм бер сүздә. Ансы режиссердан һәм сценаристтан тора. Әйе, менә бәлки әле яңа елда
тағын яңа тәкъдимнәр дә килеп ирешер шулай бит. Менә башка шәһәрләр дип әйтеп үттегез. Белүмчә инде фильм Казанда төшерелмәгән шулай бит. Ул Ярославльдә һәм Мәскәүдә төшерелде. Аңлашылды. Илдус абый, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Менә шулай безгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм бездә сезгә дип әзерләнгән кечкенә генә бүләк тә бар. Сезгә биреп үтәсем килә. Әлеге ролигезнең сезгә бик кадерле икәнен беләм. Һәм менә бу бүләк сезгә әлеге съемкадан алган матур мизгелләрне исегезгә төшереп торсын иде. Һәм уңышлар китерсен иде сезгә. Менә ул безнең горурлыгыбыз. Да, бу шәп, бу карамалай, слово пацана. Мин дә бар. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт Гөлүсә белән шатландырдым. Менә бу иде Манардан чәй эчәргә дә куркамын инде мин. Менә иң түргә бастырып куярмын Алла. Шуңа куркына торырсыз. Илдус абый, бик зур рәхмәт сезгә. Ихлас белән әйтәм. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт. Киләсе яңа еллар белән исән сау булыгыз, сәламәтлек. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенгә быелга шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр яңа елда бергә булыйк.